Sabanto 2020 marafonun devam etəbiz. Yıl boyu kütüp alınğan milli beyramga televizor ekranları aşağı qoşularga şaqırabız. Birge bulayıq, birden bulayıq. Сабантуй, село гуляет, сыпь, тальянка, пой, курай. Видишь, как оно бывает? Не журись, гармонь, играй. Это строки из стихотворения народного писателя Республики Татарстан, лауреата Государственной премии Татарстана имени Габдуллы Тукая Гарая Рахима. Xizmət kişisin danlav, iginçiga dan jırlav beyramı bulğan Sabantoyuna motor işlər bilən kilo xalqımızın kurkəm qədətim. Avul xizmətçiləri bu yılda yazğışa şunu sıfatlı həm tügəl başqarıb çıxdılar. Tırış, xizmət söyüşən xalqı bilən dan tutuşu bu rayondan kilib irişkən qutlavlarını sizge də jitkirəbiz. Мы продолжаем наше праздничное телепутешествие по районам Татарстана. К нам присоединяется Буинский район. Hürmetli milletdaşlarımız, buallar, hem rayonumuz konakları, Sabantoyu halkımızın en yaratkan, her kaysımızga yakın bulgan milli beyramımız. Barıgızında çın köngülden buzur beyram bilen kıtlayım. Ondan iginçilerimiz yazgı çeçü işlerin vaktinde hem tiyişli sıfat bilen başkardılar. Rayonumuzda 58 bin hektar igen, 8 bin hektar şeker çekinleri çeçildi. Ağımdağı yıl uğuşuna nıklı nigiz salındı. Bu avul halkının tırış hizmeti neticesi rahmet alarga. Sabantoyu Respublikamızdağına tügel, başka tübeklerde de, çit illerde de beyram itile. Sabantoyu halık ara dostlukны nıgıtuda zor iliş kirti. İlimizde koronavirus bilen beyli halge karamastan, büyünge beyram da köngülli ussun, kilecekte ümit hem ışanıç arttırsın. Barıgızga da isenlik, iminlik, uğuşlar tilim beyram bilen. Самое главное на Сабантуе – чествование победителей по итогам весенне-полевых работ. Мы продолжаем чествовать батыров нынешнего сева. В Буинском муниципальном районе ими стали тракторист-машинист общества «Заря» Александр Владимирович Антонов, Николай Германович Кудрявцев, тракторист общества «Авангард» и механизатор предприятия «Кияцкое» Геннадий Викторович Шмураткин. Сейчас мы связались по телефону с Геннадием Шмураткиным. Геннадий Викторович, добрый вечер, здравствуйте, с праздником вас! Здравствуйте. Мы знаем, что вы не в первый раз становитесь лучшим в вашем районе по итогам весенних полевых работ. Это так? Да. Секрет успеха есть в чем-то? Можете поделиться? Больше нет. Трудимся. И вы любите свою работу, естественно. Да. Как давно работаете? Я как старый, 86-го года. Плохо с математикой, но мы понимаем, что много. Вы можете поздравить ваших коллег и всех наших телезрителей с праздником Сабантуй. Пару слов вам. Я так понимаю, что у нас примерно сейчас там работа продолжается. Ну хорошо, мы тогда еще раз поздравляем всех вас, желаем всем таких же рабочих, трудовых побед. Ну и спасибо всем,
кто работал в это время весенних полевых работ. Пусть следующая песня станет нашим своеобразным подарком вам и благодарностью. Быйылгы кыр батырларына сабан туй әлемін күтәру насип булмаса да аларны телевизор экраннары аша халык артистлары котлый. Россияны һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева да игенчеләрне, республика халкын бәйрәм белән котларга ашыга. Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр, туганнар, дуслар. Быелгы Сабан туй бәйрәме бик тә үзенчәлекле узачак. Халкыбызның иң матур гореф-гадәтләренең берсе, иң яраткан, иң күңелле Сабан туй бәйрәмен быел онлайн форматта уздырачакбыз. Җир шарына таралган барлык милләттәшләребез, барлык татарлар да сөенешеп, шатланып карый алачаклар быелгы Сабан туй бәйрәмен. Киләчәктә зур мәйданнарда очрашып, күңелле итеп Сабан туй бәйрәмнәрен уздырырга язсын. Сабан туйлары мөбарәк булсын. Әҗырлар алга таба бик күп булыр. Әти-әнисенең туган ягы Теләче районының Сабан туйларына кайтмыйча калган юк иде, ди Венера Хатовна. Чыннан да туган як бәйрәме ул йөрәкнең түрендә шул. Саба, Нурлат, Сарман, Баулы, Спас якларында туып үскәннәр чираттагы видеоязманы аеруча җылы кабул итәр. Җырлап яши, гөрләп яши Сарман, Сарман сүзе бәйле җыр белән. Икмәк һәм җыр зурлый Сарманымны, үрелгән ул якты нур белән. Сабан туйлар елда килә шулай, күңелләрдән дәрт һәм моң таша. Дусларыбыз, бәйрәм кунаклары, сәламлибез сезне җыр аша. Туй безнең гомерлек бәйрәмебез. Сабан туйлар белән үтсен чәчәкле җәйләребез. Сабан туйларга кайтыгыз күрешегез. Хәл-әхвәлләр белешегез. Кунакка йөрешегез. Сабан туйларга кайтыгыз күрешегез. Хәл-әхвәлләр белешегез. Авыл көн күреші кысаларында барлыкка килгән җир эшкәртүгә бәйле календарь йола бәйрәменең шәһәрдә яшәүче татарлар өчендә мөһим мәдәни вакыйгага әйләнүен аерып әйтергә кирәк. Ул гына да түгел, Татарстанда яшәүче рус, мари, удмурт, мордва, чуаш һәм башка милләт халыклары да милли бәйрәмебезне үз итә. Үзенчәлекле форматта үтүче Сабан туйда кыр батыры белән элемтәгә чыгабыз. Ул Алексеевский районының Алга колхозы механизаторы Ринат Сидиков. Ринат абый, саулармысыз бәйрәм белән һәм без сезне кыр батыры исеме алуыгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт.
Ішігіздің ең матур мезгілі нинди шырға туры келе? Мағайын жейдір. Жей, әйе. Сабан той бәйрәмінің ең ұшаған мезгіллері нинди? Креш, ат чабышы. Ат шабышы, күрәшні үз итәсіз демәк. Ғадәттә инде сабан тойға менә иртән баралар. Сіз сағат нешеләргә сабан тойға барып утыра идегіз мәйданға? Бізде енді башлангенча барып утыра идек. Сіздің республика халқын бәйрәм белән құтлау мөмкинлеге бар. Рәхмәт, хәзер. Теләкләрегезне көтеп қалабыз. Құтлауларымны район башлыгы Сергей Демидовка, Владимир Кирам улына, колхоз рәисе Тәлгат Рәфәгат улына, ауыл совет рәисе Илдар Кәлимулла улына, тормыш иптәшем Алиягә, улым Динарга, кызым Алинәгә, күйеуем Альбертка, әтиемә, энем Рөстәмгә, аның гаиләсенә, кодам Рафаилга, кодагыем Ләйсәнгә, туганнарга, дусларга, авылдашларга җибәреп калам. Исәнлек, саулык, гаилә бәхете телим. Біз де бұл құтлауларға қосылабыз. Менә Ринат абый құтлауларға бик ныклап әзерләнгән. Авылларда сабан той битләрен элек теге яисә бу нәселнең кешесе батыр булып калган елы дип билгеләсәләр, хәзер тамашага карап та искә алу күзәтелә. Заманна милли бәйрәмебезне бию җырларга баетты. Шуңа күрә тагын бер котлау кабул итеп алыгыз. Ул Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиевтан. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Сезне чын күңелемнән котлыйсым килә үзебезнең милли Сабан той бәйрәмнәре белән. Кызганычка каршы ул инде бу ел онлайн форматында узса да, мин инде сезгә телисем килә күтәренке күңелләр, күңелләрне төшермик, Алла бирсә барсы да яхшы булыр. Сезгә шул уңайдан телисем килә яхшы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, Алла бирсә, гаилә бәхете. Инде иң зур теләгем матур теләкләрне, изге сүзләрне йөзегезгә генә карап түгел, артыгыздан да әйтеп калсыннар үзегезгә. Без инде Алла бирсә, өметләнеп калабыз. Тиздән Алла бирсә, концертларыбызда да күрешербез дип, мин сезне яратам. Рәхмәт сезгә. Сабан тойның төп каһарманнары игенчеләр. Аларга фидакар хезмәтләрендә уңышлар теләп, Лениногорск районының кыр батырларын искә алыйк. Алар арасында Август Мөслим хуҗалыгы механизаторы Марат Тайҗиев, Сатурн Урал хуҗалыгы механизаторы Атлас Магизянов, Маркс хуҗалыгы механизаторы Зинур Шириев. Искренне и от души поздравляем батыров всего Лениногорского района. Спасибо за ваш труд и за успехи в весенне-полевых работах. Хөрмәтле Лениногорскийлар, республика халкы, сезне чын күңелдән милли бәйрәмебез Сабан туй белән котлыйм. Сабан туй борынгы, шул ук вакытта мәңге яшь бәйрәм. Җир кешесенең хөрмәт күрсәтүенең матур үрнәге. Әлеге бәйрәм һәр барчабызга яңа көчләр биреп, Татарстан үсеше хакында яңадан яңа эшләргә рухландырсын. Бәйрәм белән котлап, чын күңелемдән сезгә барыгызга да сәламәтлек, уңышлар, бәхет теләп калам. Бәйрәмчә бизәлгән мәйдан, җаныга шатлык истидер. Җиз кыңгыраулы атлары, шикән сөлге яулыклары, бер манзара төследер. Кадерен били сабан туйлар, кабатланмый һәр көнне. Җырлы бәйрәм, моңлы бәйрәм, ял иттер һәр кемне. Кадерен били сабан туйлар, кабатланмый һәр көнне. Җырлы бәйрәм, моңлы бәйрәм, ял иттер һәр кемне. Дус туган
Кунар бар кунаклар Бу бәйрәмгә җыелалар Ярышырга көрәшергә Күрешергә сөйләшергә Килде сабан туена Ну что же, какой праздник без подарков. Ну и у нас пришло время узнать, кто же стал победителем нашей сегодняшней праздничной игры и выиграл традиционный сабантуевский приз «Барашка». Но мы даже можем сейчас на него взглянуть, так, посмотреть. Да, он ждет своего нового хозяина или хозяйку. В общем-то, имя придумайте сами. В принципе, что с ним делать, вы знаете сами. Розыгрыш сейчас будет максимально честным. Будем внимательно следить за ним. И в этом нам поможет специалист отдела пиар нашего телеканала Венера Багудинова, Луиза Закирова там же. Дамы, вам слово. Бүген без көн дәвамында шуннан да тәкә уйнаттык һәм нәтиҗәләр ясар вакыт та килеп җитте. Нәтиҗәләрне без ТНВ каналының пиар бүлеге белгече Венера Багудинова белән бергә ясарбыз. Венера тагын бер кат менә бәйгенең шартларын әйтеп кит һәм ничә килде безгә, кемнәр катнашты, күпме кеше катнашты? Сәлам Луиза, хәерле кичләр, хөрмәтле милләттәшләребез. Фырсаттан файдаланып, мин дә Сабантуй бәйрәмнәре белән котлыйм әле барыгызны да. Шуннан да бүген ТНВ каналында көн дәвамында зур бәйрәм бар да шулай бит. Һәм инде һәр бәйрәмнең авызагы булган кебек, безнең дә бәйрәмебезнең иң тәмле өлеше якынлаша. Кульминацион момент. Миңа калса тамашачылар түземсезлек белән инде нәтиҗәләрне көтәләр. Әйе, әйтеп китергә дә кирәк, шуннан да бүген безнең ТНВ каналының инстаграмында барды көрәш дисәк тә була, чын мәгънәсендә көрәш. Һәм инде бу көрәштә җиңел генә шартлары иде әлеге көрәшнең, бу көрәштә безнең 600-га якын кеше катнашты. Һәм аларның барысына да без бик зур рәхмәт әйтәбез. Бу чын мәгънәсендә чын бәйге булды. Рәхмәт һәрберегезгә дә катнашканыгыз өчен. Хәзер инде безнең бәхетле мизгел килеп җитте, шулай бит, Луиза? Бу бәхетле мизгелне миңа бүләк итәләр. Әйе, шуны әйтергә кирәк, менә без һәрбер катнашучының аккаунтын билгеләп, кисеп, шушы лототронга урнаштырдык. Һәм менә монда һәр катнашучының аккаунтта язылган, хөрмәтле дуслар, барысы да безнең монда дөрес. Әйе, 600 кеше, димәк. 600-га якын, 597. Дөрес цифрлар шушы. Әйе, һәм нәтиҗәләр ясар вакыт килеп җитте. Билгелибез җиңүчебезне. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип уйза. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кемне алыйм? Иң бәхетле кеше безнең Тәкә. Тәкәгә кем ия булыр икән? Хәзер кем булды? 395 Алиска 729. Безнең абсолют батыр калучы кеше, инде ул менә бу исем астында Instagram кулланучы кеше. Әйтергә кирәк, менә бу Алиска дигән кеше ул безнең абсолют батыр, чөнки гадәттә Сабантуйда Тәкәне кем ота, безнең абсолют батыр ота. Әйе, ничек алырга тиеш ул хәзер үзенең тәкәсен? Котлыйбыз чын күңелебездән, телевидение исеменнән. Бу чыннан да чын көрәшен бәйге иде. Әлеге кеше белән без үзебез элемтәгә чыгарбыз. Менә хәзер берничә мизгелдән соң сез элемтәдә калсагыз, без бик рәхмәтле булыр идек. Бик зур рәхмәт һәрбер катнашучыга да. Менә монда шу кадәр күп кеше арасыннан әлеге бәхетле кеше үзенең тәкәсен дип әйтик инде отты. Шулай бит. Һәм барыгызны да әлеге матур бәйрәм белән котлап калабыз. Бик зур рәхмәт. Барлык котлауларга кушылып, без дә инде котлауларыбызны яңгыратуны дәвам итәбез. Чираттагы котлау сүзләре Ульяновскидан килеп иреште. Җир шарында сибелеп яшәүче газиз милләттәшләр, Сембер төбәгендә яшәүче 150 мең татар исеменнән сезне йөзек кашыбыз милләтебезнең горурлыгы булган Сабантуй белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Безнең Ульяновск өлкәсе үз җирлегендә 3 тапкыр федераль Сабантуйы кабул иткән төбәкләрнең бердән-бире. Шулай булгач без бәйрәмне әзерли дә, бәйрәм дә итә беләбез икән. Без булдырабыз. Киләчәктә дә саулык сәламәтлектә, күзгә күз карашып, ике кул биреп, саулыклашып,
күрешіп бәйрәм итәргә насип булсын. Сабан туйлар котлы, мүбәрәк булсын. Şaba yigidu kınananla karıstı Jilne usıp şaba yigidu kınananla karıstı Üste üsterigen niginler ana bulaşat esli Saban duyda sınalı battır yigitler kişi Kılga başındağı selge verinçi kilgen yigit işin Başındağı selge verinçi kilgen yigit işin Tıyağın şirget dinettin şildir tizrek heyyurga Tıyağın şirget dinettin şildir tizrek heyyurga Avvalı başında yigit ne var balık gidip dıra Saban duyda sınalı battır yigitler kişi Balabalı telli talyan garmun verinçi kilgen yigit işin Balabalı telli talyan garmun verinçi kilgen yigit işin Her гаилә үзенең яшь киленне кияү белән дә авылдашлары нәкъ менә авыл сабан туенда таныштыра. Шуннан соң гына алар безнең авыл киленне яки кияү статусын ала. Сыйныфташлар да шунда очраша. Сабан туй батыры алган тәкә шулпасын авыз итәргә бар күрше тирәне туган тумачаны дәшкәннәр. Батырның җиңүе авыл бәйрәменә үрелгән. Бәйрәм булгач, бәйрәм булсын. Чиратта котлау сүзләре Татарстанның атказанган